Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qaroçlar. Orta gımır yollarıla, olda gımır yolları. Ey gımırның bu yolları bigrekler de burmalı dip yuqqa gına jırlamılar. Жырға да бит ул тормыштан көчкән. Иге итүче юл тапшыруның бүгенге чыгарылышы Якуповлар гаиләсенә багышлана. Бурмалы тормыш юлларын үтү өчен Люзия һәм Айдар үз тәҗрибәләре белән уртаклашыр. Керек шақта искәрдүшім, көңілімнен ішкәрдүшім, балам деген ең қадірлі, сүзің білән яшәдүшім. Бураннарға хиш қарамай, тузаннарға тузғанақлап, қайтам сыңа бұлыр үшін. Ояқ осларыңда туфрақ, жан жылысы синдәгіне. Tünler aylı, gün kıyaşlı, Әни, мәңгі Allah'ından Була көр ризықлы, ошлы. Әлеге шигырьне Айрат сөйләгәндә күңел нечкәре. Бигрәкләр дә үзәкләргә үтеп керерлек итеп сөйли уланы. Тормыш очрашулардан тора дибез. Ул кайчакларда очраклы булырга мөмкин. Якуповлар гаиләсендә без очраклы түгел. Хөрмәтле тамашачылар, сезне Теләче районында яшәүче Якуповлар гаиләсе белән таныштырасым килә. Люзия, Айдар, әссәламу алейкум, балалар. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Аллаһа шөкер. Яхшы, бик әйбәт. Айрат та менә алдан ук әйтеп киттем әле, мин әлеге гаилә белән күптән таныш инде. Айрат аркасында шулай бит Айрат без гел очрашып, кыш бабай күчтәнәчләре белән аның янына килеп йөри идек. Ул субханалла инде үсеп җигет булган. Алар инде шулай ук икенче кызлары Диләрәне дә үстерәләр. Диләрә ничә яшендә инде, Люзия? Диләрәгә 11 яшь. 11 яшь. Менә сезнең гаилә тарихы белән танышып китик әле. Тормыш бит инде ул шундый баскычлардан тора. Бер баскыч аның гаилә кору. Ничек гаилә кырып җибәрдегез, Люзия? Айдар әфәндидән булдымы тәкъдим? Безнең кавышу тарихын сөйләсәң, ул үзе бер передачалык, бер тапшырулык булыр инде. Biz Ayдар белән күп очрашып тормадык иннән соң. Айдар бик кызып 5 көндә эшне төгәлләде. Әллә кая жаракка йөрүсе түгелнән, тиз ярап кайтасы да куясың. Шул берничә тапкыр очраштык тагын. Мине 96 елда урлап кайттылар. Монда шундый гадәт бар индеме? Ул инде алдан сөйләшеп куелгандыр инде ул Айдар әфәнде, шулаймы? Я, сөйләшеп тормадым мин. Я, сөйләшеп тормадым. Риза булдыгыз индеме? Әни бит үйлене дә белмисез инде, Люзия каршысын биргән имәйтем. Алып кайтыммы моны иртәгә? Алып кайтты. Төнде белән урлап кайттык та, уятам, әйтәм, алып кайттым, чыгыз әйдә. Шапмыйлар баштаннар, биндер ап чыгып, бал каптырып, как обычно ап кирде. Ну, башта бит инде ул турыда уйламаган идем да, инде мине урлыйлар, нителәр дип инде. Урлап алып кайтканнан соң инде кире кайтырга ничектер әллә ничек булды. Шуңа күрә Аллага тапшырып, шулай иттереп менә кавышып куйдык тагын. Алла бирсә, бу ел көзгә 27 ел була. Бергә тора башлаганбыз. О, субханалла. Дөньяда эш нәрсә юк. Диңгезгә капкач, күккә баскыч, мәхәббәткә дару. Гаилә тормышы һәрберебез өчен ойшсыз, кырыйсыз хезмәт һәм сикәлтәле тормыш юлы. Парлап атлый, без дип кенә яши башлаган вакыт беренче сынау чоры. Ничегрәк яшәп киттегез? Әле мин 2нче курста, педагогический колледжда 2нче курста укый гына идем. Мин инде заочныйга күчмичә очно укып бетерергә уйладым инде. Атна сайын ялларда инде без
ауылға қайтадырық. Айдар Тілешеде полиция үзәгендә эшлидер, ул мине каршыла Тілешедән, аннары без ауылға қайтадырық түген савырышка. Бер атнада инде мине мәниләргә кайтадырык. Шулай итеп чиратлап 2 арада йөрдек. Җәйге каникул вакытында инде Тілешедә савырышта тордым. Без өйләнешкән вакытта безнең өйнең стенасы төзелгән. Biz şuşunda gelip əzəzləb Aydar işlərini başqarı başladı, indi җиткерә başladı. Iyi barның, көйі бар, көйі барның, iyi бар. Йорт салу бит ул теге мөклисе шүклисе генә түгел. Үзең тырышмасаң кем салып бирәсе аны миңа? Полиция түгел ул вакытта милиция иде. Мен милицияның сүзне күбрәк якынрак күрәм, полицияга караганда. Менә шу вакыт инде бу йортның үзегез туганнар да булышкандыр инде Айдар. Булыштылар инде, ничек булышмасын. Аллаһка шөкер. Шулай салып чыктыгыз. Ул бит инде йорт салу әле бер эш, гаилә бит инде шулай дәвам итә, балалар туа дигәндәй менә беренче Айрат. Айрат инде безнең бик ашыгып вакытыннан алда дөньяга килде. 8 айлык кына әле. Шуңа күрә без аның белән башта больницада ятып чыктык инде бер ай. Ниткәндә инде исемне сайлаганда әтисе безнең күршеләрдә. Бу якта Айрат, бу якта Айрат, мәйтәмәйдә ортада да Айрат. Кругом Айрат. Сынау һәр гаиләгә килә. Мәхәббәт һәм хөрмәт булганда аны үтү җиңелрәк. Табиблар мәхәббәт җимешләре Айратның бер кайчанда йөрмәячәген әйтә. Әмма яшьләр төшенкелеккә бирелми, Айратны терелтү өчен кулларыннан килгәннең барысын да эшли. Төрле түгәрәкләргә йөртә, укытучылары өенә килеп тә кул эшләре белән шөгыльләндерә. Чәчәкләр, бисердән ясыйдырым. Бик матур чәчәкләр ясаган идең ул вакытта, шулай бит хөрмәтле тамашачылар, без аны карап та үтик әле, безнең архивта сакланган әлеге кадрлар. Бик зур рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт. Кыш бабайга бүләккә Айрат үзе ясаган чыршы әзерләп куйган. Хыялы белән дә уртаклашкан иде ул вакыт. Аңа заманча җиһазландырылган хәрәкәтләнү җайланмасы кирәк иде, чөнки әтисе ясап биргәне кичерәйгән. Ни гаҗәп, игелекле кешеләр безнең тапшыруны карап, Айратның хыялын чынга ашырды. Гомумән алганда менә без кемгә генә мөрәҗәгать итсәк тә, безнең мине кире каккан кеше булмады. Һәр вакытта да юлыбызда яхшы кешеләр очрап торды дип әйтәсем килә. Менә Исмагыйлов ирек, минем дусым да ул теге куршорда тора, гел ярдәм итеп тора инде ул менә Исмагыйлов ирек. Аны аерым әйтсәң дә була. Вакытта бит әле без ярышларга да барабыз инде, бочы белән шөгыльләнәбез. Бошчы уенының кул бармаклар мускулынлыгы турында Якуповлар гаиләсе белә, әмма һәрбер шөгыльләнү җайланмасын сатып алу өчен зур матди чыгымнар кирәк. Аны алырга гаилә дуслары Ирек Исмагыйлов ярдәм иткән. Күптән түгел өр-яңа коляскада бүләк иткәннәр Айратка. Анысына Марат Котовичка рәхмәт инде. Шул нидә татар сүзендә танышып үткәнек, ул безгә инде без аңаннар соң мөрәҗәгать иткәнек, ул безгә коляскаларга булышты. Әйе, шул татар сүзе конкурсы, бу дәрәҗәле конкурс берничә ел үткәрелеп килә. Нинди шигырь сөйләгән идең, Айрат? Акмулланың синең вишасың. Кеше өчен иң әвәле намус дигән. Намусыңны сатып итмә. Табыш дигән. Байлык өчен илен көнен саткан кеше ике дөнья ичендә ул явыз дигән. Икенче иң кыйммәтлесе акыл дигән. Акылсызда тәүфик ягы такыр дигән. Акылсызда намус та юк, иман да юк. Ялганга ант итеп барын сатыр дигән. Айрат сәламәтлегем шикле дип
Өйдә генә утырмый, Могҗиза театр студиясенә йөри. Махсус студия Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов башлангычында 2019 елны оешкан иде. Кәрим Тинчурин исемендәге театрда шушындый балалар өчен Могҗиза театр студиясы оешкан булган инде. Безгә хәтле инде ул студия 2 ел эшләп килгән инде. Алар инде ел сайынында премьера чыгаралар, сезонны шул премьера белән ябалар һәм инде менә бәйрәм вакытларында шул спектакльләрен күрсәтәләр. Аннан соң районнарга выездной концертлар белән, театрдан үзекләр белән, шундый концерт номерлар белән картлар йортына, балалар йортына шундый җирләргә йөриләр инде. Нинди рольләр башкардың соң Айрат? Мин Михрванның спектаклендә үшүче малайны уйнадым. Булырга хыялланучы үшүче малайны. Һәм Бәләкәй принцта король ролен башкардым. Ярар, яңа премьералар булсын, булып торсын синең шулай бит, сиңа уңышлар телибез. Талантның бер өлеше тумыштан, 9 өлеше тырышлыктан. Шуннан да менә хөрмәтле тамашачылар, без асылда матурлык дөньяны коткара дибез. Матурлык белән бергә игелек коткара дип әйтер идем мин дөньяны. Шулай бит мәрхәмәтле кешеләр. Менә Айратның бик матур шундый шигырь сөйләүләрен бәялиләр. Әле бит безнең Диләрә дә бар. Диләрә турында да сөйләп китик әле. Диләрә, ничек хәлләрең? Син кайда укыйсың? Нәрсәләр белән шөгыльләргә яратасың? Мин укыйм Киләш йорты мәктәбендә. Мин 5нче класска укыйм. Безнең класста 23 укучы. Безнең класс җитәкчесе Аскарова Фирдәүс Муснавиевна. Сиңа нинди дәресләр күбрәк ошый, ни өчен ошый? Минем яраткан дәресләр ул физкультура белән татар теле. Бик күп спорт ярышларында катнашкан хәрәкәтчән Диләрәне Якуповлар гаиләсе балалар йортыннан алып кайткан. Кайсыгызда туды шундый теләк, менә бала алу, ул бит инде барыбер зур җаваплылык, шулай бит 2 кеше бергә хәл итәргә тиеш. Бергә инде кайсыбызда да, икебездә дә аерым. Бит инде Айрат гел үзе генә 7 яшеннән сорый башлаган инде, әни кеш кирәк дип инде. Үзебез инде сәламәтлек булмау сәбәпле икенчене алып кайта алмадым инде. Шуңа күрә менә алырга булдык инде. Әле Айдар аны да китереп бирмәгәннәрдер, артыннан җиргә туры килгәндер. Кайларга бардыгыз, бик еракларга да баргансыз дип ишеттем. Иркутскилардан да bizdə də инде. Бардык инде. Онда Иркутскида нәрсә иде? Ну, анда туганнарга бардык, анда да бардык, ниттегенде барып килдек. Анда да чиратка бастык инде. Монда барабыз, килгәчтен гел безгә шундый теге даун балалар, авырту балалар шундыйларны тәкъдим итәләр инде. Без 2 ел чиратта тордык, 2 ел чиратта тору дәверендә безне бердән чакырмадылар инде. Әлеге дә баягы шул теге яхшы кешеләр шырып тора дип әйтәм бит инде. Нурания Фирдабаевна тоже әйткәчтен сөйләштек тә инде без аны. Без аны тамашачыларында таныштырып китик әле. НОС хәйрия оешмасы бар, аның җитәкчесе Нурания Фирдабаевна Сәйфетдинова гел шушындый сәламәтлеге шикле балаларга ярдәм итә. Сезгә дә килгән иде, шулай бит Айрат та хәтерлидер әле. Безгә инде 2-3 көн эчендә шалтыраттылар инде. Менә шундый кыз бар, бармыйсызмы дип инде карарга. Безне инде сразу килүгә кисәтеп куйганнар, кыргыйрак, бүтән кеше белән дә контактка бармый. Безгә хәтле уже килгән булганнар инде. Контакт булмаган. Шуңа күрә инде нитсе борчылмагыз, нитмәгез дип әйткәннәр инде. Белмим, безгә алай ни дип тормады, башта әзрәк ятсынды инде. Аннары сөйләштерә торгач, кирип киттек тагы үзе. Ана баласы өчен төн йокысын 3 тапкыр бүлә. Безнең башта ук тагын алган очракта дагы инде икебезнең дә фикер шундый, приемный түгел, үзебезнеке. Исем, фамилия барсын алыштырган. Шулай инде матур исем сайлагансыз, әйме? Тагын Айрат инде. Айрат сайладымы? Мен Диләрәгә
исемне үзем сайладым. Әнигә әйттем, әтигә әйттем. Бер-берсе белән аралашып үскәч әйбәт шул. Айрат сеңлесе, Диләрә абыйсы булуга шат. Ничек тәрбияләдегез Диләрәне? Айратта булышкандыр инде, ул Айратка булышкандыр, шулаймы? Диләрәне тәрбияләргә Айрат безне өйрәтте инде. Чөнки без бит инде менә мондый бала һәм сау сәламәт бала. Алар бит инде икесе ике төрле. Безнең өчен инде ул башта бик сәерерәк. Biz bit iyelengen, уже утырып тора торган теге ниткәндә, без янына йөри торганны. Бу бала безнең яңа җигереп йөри. Шуңа күрә, Диләрәне ачуланырга ярамады. Диләрәне ачулансак Айрат претензия белдерә. Ачуланмагыз, авыр сүз әйтмәгез. Алай иттереп тәрбияләмиләр. Ачуланмыйча булмый. Ачуланмыйча булмый. Аты башка менә утыра алмый. Әзерәк ачуланмыйча булмый. Физкультура дәресен яраткач, ул бик тире баладыр инде алайса, шулай нитеп актив, шулаймы? Хәрәкәтчән. Ул менә гел аңа хәрәкәт кирәк, нәрсәдә булса эшләргә кирәк. Ул синең янда тик кенә басып торса да, ул тик басып тора алмый, ул биеп тора. Ул телевизорда да монда утырып, башын монда куеп, аны тегеле карарга төшүне уйлаштырып, карарга может. Телевизорда. Сикерә китәннәр, атлап йөри белмәй ул. Ниме? Шаңгы, әйәне медальләре бар. Менә гаиләне тотып торган сыйфат, бер бөтен иткән сыйфат ничек уйлыйсыз? Ир кеше аяк акыллы була бит инде ул, шундый логик фикерләүчән. Ничек уйлыйсыз? Гаилә бер бөтен булып шулай аңлашып яшәсен өчен нинди булырга тиеш? Бер-берен аңлап, хөрмәт итеп яшәргәдер инде. Берен теге ачулана башласа, талаша башласа, чыгып китергә береңә. Төрле вакыты була, ул да майлап җибәрергә матур сүзләр әйтеп, нитеп җибәрергә башта инде. Мин дәген аның җаеннан гына торып, я эндәшмичә каласың инде андый вакытта, шундый вакытлары була инде. Тормыш үзе җайлыймы? Үз калиясына кирип киткәннәр соң. Ничегрәк үстең соң? Әниең сиңа матур киемнәр алып бирәдерме? Кайларга бара идең, хәтереңдәме? Менә син монда бу өйгә кайтканда ничегрәк булды? Сине ничек кабул иттеләр? Мин кайтканда кичкенә идем, хәтерләмим, хәзер әти-әниемә рәхмәт әйтәсе килә. Менә бәхетле гаилә формуласы нәрсә сезнеңчә? Һәрбер кеше үз бәхетен үзе булдырырга тиештер инде ул. Минем фикерем буенча инде гаиләңдә бер-береңә аңлашу, бер-береңне саңлау, бер-береңә хөрмәт итеп, балаларыңны яратып, алар сине хөрмәт итеп яшәсәләр, шул буладыр дип аңлыйм инде. Әле генә без бәхет формуласының нинди булуын ишеттек. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Якуповлар гаиләсенә шундый менә Айратка түземле булып, бик матур тәрбия биргәннәре өчен, аннан артист ясаганнары өчен бик зур рәхмәт. Шулай ук безнең кызыбыз Диләрә дә үзенә гаилә тапкан, әни-әти җылысын тоеп яшәгән. Менә шушы изгелегегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Иел түші юл проекты Татарстан Республикасы рейсі қоршындағы татар тілін һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Һәр гаиләгә бәхет һәм тигез гомер теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.